Бүген 15 март, җомга көн. Безнең тәрәзә төбендә күбәләк утыра гөлләрдә. Нәрсә аңлатадыр? Күбәләкнең безгә шулай кунакка килүен. Бәлки ул менә бу чәчкәләрдән үзе барлыкка килгәндер. Бәлки тыштан кергәндер дип әйтеп булмый, чөнки тышта салкын, кар. Кайдан булса да, ул безгә ниндидер хәбәр китергән, минемчә. Исраил сүрәсенең 85 нче аятында синән жан турында сорарлар диелгән. Безгә әле шул жаннар турында бер нәрсә мәгълүм түгел. Әмма шунысы мәгълүм, теге дөньяда җаныбыз сөенеп ятсын өчен бу дөньяда Алла кушканнарны үтәргә тиешбез. Тәрәзә каршына күбәләк килеп куна дип кунса, чынлап та җаннар кайтырга мөмкин. Кайбер кешенең төшенә керә, ә кайбер кешеләрнең өенә менә шундый күбәләкләр керә. Татарлар, гомумән, мөселманнар үз гамәлләре өчен бик аз тәүбә сорый. Тәүбә итү турында Коръән Кәримдә аерым сүрәләр бар. Тәрәзә төбенә килеп кунган күбәләкне үтерергә ярамый, ул үз үлеме белән үлергә тиеш. Яки очып китергә. Хәзер очып китә алмый инде, тышта салкын. Ә ул шунда бездән качачак, әлбәттә. Күбәләк, әгәр дә ул берәйсенең җаны булса, ул безгә килгән икән, килгән икән, димәк, аңа нәрсәдер җитми. Ризыкмы, догамы? Бисмилла әйтеп, бу күбәләк өчен безгә дога укып куярга кирәк.